Умарташчылар үшін семинар тәжірибе ортаклашу мәйданы да булып тора. Җирлегебездә умарташчылык белән шөгыльләнүчеләр саны елдан-ел арта. Районда 354 умартачы исәпләнә. Алар барлыгы 5500 баш умарта тота. Семинарның көн тәртибе тышта кышлау, аның ярты умарталыгы тышта, умарталар тышта кышлады. Bütün умартачыларга да уңышлы еллар телибез, сезонны ачып җибәрдек. Около 60 лет проработал, еще работаю. Сперва в колхозе, сейчас частная. Работа нравится, привычка. Уже сейчас, как весна, тянет уже все. Август Мөслим агрофирмасы җитәкчесе Азат Нәҗметдинов рапс басуларын агу химикатлар белән эшкәртү мәсьәләсенә тукталды. Быел рапс биләячәк иң зур мәйдан Август Мөслим агрофирмасына туры килә. Препараты у нас сертифицированные, андый яңа кергәннәйләре юк. Төнлә эшләячәкбез. Бер-беребезне аңлап эшләсәк, без урожайлы, сез баллы булырсыз. Шул ышанычта калам. Умартачылык белән инде мин әтидән калган һөнәр дип әйтеп була. Шуннан бирле шөгыльләнәм дип әйтеп. Ләнәм инде. Яратып шөгыльләнәм, конечно. Менә әле ел гына тагы бер 30лап умарта ясадым. Кортларга исәнлек саулык инде, әйбәтләп чыксыннар менә. Баллар әйбәт булсын. Үзенчәлекле технологияларга өстенлек бирүче Геннадий Кондратьев тормыш иптәш Роза белән 20 елдан артык умартачылык белән шөгыльләнә. Бүген аларның 60 баштан артык умартасы бар. Кондратьевлар быел беренче тапкыр 20 баш умартаны тышта кышлаткан. Килеп утырган харым җилендә бу ихатада инде. Алай кышлауны бит кышлалар. Быел атлар ишле чыкты баздан. Ашарларына да бар җирдә була инде. Бер кадаш аттып чыктым инде мин. Тагы мына карыйсы була инде карлар регәш. Монда бит җиткән инде, таңкыш килде яңадан бурандап. Birinchi klassni bitirgach әткәй yoqadan oldi da endi olib kirdi Umarta bog'chasini. Shundan beri chiqib bo'lmaydi. Hozir endi o'zi qartayib bitdik. Budan ishlay bilmaymiz. Умартачылык төшемле шөгыль, шул ук вакытта ул тырышлык һәм бал кортлары кебек тынгысыз булуын таләп итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.